Сәлем. Сәлем. Вот менә без шулай итеп Илгәрәй белән, татар видеочылар әйтмешли. Менә без шулай итеп Мөхтәрәм Илгәрәй белән киттек әле Уфа якларына. Ал барабыз әкрен генә Илфатның хәле 15 йортыннан. Кызлар килмиз аны гына. Яктан. Алла тапшырып киттек Уфа Башкортстан якларына, саранда безнең иртәгә туй. Бүген иртәгә барып кунабыз. Исән саулыгына, хәвефсез хәтерсез иләребезгә килеп кайтырга насыйп булсын. Ә инде әлеге кызыклы экскурсияны безнең сезгә дә күрсәтәбез килә. Кайларда туктап, кайларда ашап ишеп алырбыз, анысы инде Аллага тәгалә биргән. Шуңа күрә Аллага тапшырдык. Уңышлар теләгез безгә. Уңышлар, ярар иде. Шулай да хәерле юллар. Хәерле юллар безгә. Барчабызга да әйтәбез. Тамала. Башка бер идея килде. Менә машинада барганда нәрсә турында сөйләшеп барырга була? Машинада барганда нәрсә турында сөйләшеп була, әлбәттә, ике егет барса, кызлар турында, һәм машина турында. Самое главное деген нәрсә һава торышы. Иң мөһиме һава торышы турында сөйләшә ике егет. Хәзер дә сөйләшкәндәй. Конечно же. Шикелләмәйсез? Но это не точно. Сәрбат турында. Evet. Тагын 400 километр име? Ну. Баянда матрони. Бара машина бара. Жетте бара, алда тоже. Автобус китте. Тавыл саталар. Әкрем барала име? Без былай барсак, иртәгә барып китербез бәлки. Былай булса барабыз. Ой, тема таптым сөйләшергә. Юк, без сөйләштек инде. Син тартасыңмы ни? Шулай итеп ашап алдык, ашаганны төшермәдек инде. Зато без алдык 13 почмак һәм 4 гбдия, 4 штук. Менә Менә бу. Хәзер Ленинада, обычно шушы Ленин дип исемләнгән кафеда туктап ашап алырга самый топ. Буран солай вышкла. Chase a chick, chase, never chase a bitch. Chase no bitches, mask on, fuck it, mask on, mask on, fuck it, mask on, Percocet, Miley Percocet. Chase a chick, chase, never chase a bitch. Chase no bitches, fuck it, mask on, mask on, fuck it, mask on, fuck it, mask on, fuck it, mask on, mask on, fuck it, mask on, mask on. Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet, rep the set, yeah, gotta rep the set. Chase a chick, never chase a bitch, chase no bitch, mask on, fuck it, mask on. Заехали прямо в Башкортостан, там на границасына, и все стоят. Килеп кердек без Уфа якларына, дуслар. Ниһаят. Ура. Сәгать 22:20. Шулай итеп, камераның зарядкасы бетте. Телефонга төшерәбез. По мере возможности төшерә алабыз инде име. Менә без киттек ресторанга, дуслар. Квартирада булганны, йоклап ятканнарны, ашап ичүләрне төшермәдек. Бүтән кеше алай итеп. Кеше бит хәтта ашаганда ризыгына хәл төшерәләр, шундый бер ашаган. Чөнки безнең мактанырлык әйберләр булмады. Уралтын ашаганда кешегә әйтмиләр инде, конечно. Вот шуңа булмады. Безнең Илшат исемле баянистыбыз орттан бара. Башка машинада, шундый команда белән бүген эшләшәкбез. Без кузгалдык дип мине эләктермәдек. Ансы. Шуңа сөйләмәбез. Әйме?
I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance? Реально, вот место вот реально по кайфу. Вот вроде середина города, да? Вот такой шикарнейший отель в лесу. Место клевое, да? Найти бы выход отсюда. Вот это да. Вроде бы как что-то нашел. Шамс. Хәлләр. Нормальмы? Мине күрәсезме сез? Әйе, мине күрәсезме сез? Менә шушындый залда без бүген эшлибез, дусларым. Менә карагыз, нинди зур зал. Якынрак барыйк әле. Менә шулай иттереп барыйк әле. Карагыз әле, нинди матур зал монда. Вау, карагыз әле өскә карагыз, өскә. Менә. Монда килгез әле, монда. Әйе, менә карагыз әле табынга. Менә ризык, менә шушы ризык. Әйе, диктән ризык. Тегендә барыйк әле дигез әле. Минем арттан. Әйдәгез, минем бераз авызым туры килеп бетми, әйтә ерунда. Менә карагыз әле, нинди матур пейзаж. Менә пейзаж. Менә карагыз әле, нинди матур пейзаж. Искитәрлек, күләм. Нинди матур пейзаж. Менә, әйбәт, менә. Монда инде яшьләр утыра бүген. Әйе, минем арттан киттек. Хәзер мин сезгә күрсәтәм картотеканы. Әйдә. Картотека, музыкаль картотека. Менә теге амбалны күрәсезме, теге амбалны? Ул безнең баянист. Әйе, баянист. Менә ул баянист. Сәлам бир. Дай 5. Опа, молодец. Yes. Так, и минем картотека. Әйдәгез, күрсәтәм сезгә картотеканы. Минем картотека менә. Бер ноутбук белән эшли менә. Әйе, һәм икенче ноутбук белән эшли менә. Мин текә малай. Хәзергә всем пока. Все, бетте? Пару слов о сегодняшней свадьбе. Все было очень круто, на высшем уровне. Нам что понравилось. Приезжайте к нам еще. Олабис Активис. Диджей, а вы что? А вы что скажете о сегодняшней свадьбе? Я говорю, похоже на Борщелна? Все, хорошо. Окей. Нет, на самом деле было весело. Ильгарай молодец. Вот. Ой, да ладно. Ты специально, чтобы я тебя в дальнейшем брал? Менә шулай итеп Казанга күп тә калмады. Инде 400 километрдан артык кына калды. Бу 460 булсын. Менә шундый кызыклы факт дейме. Вроде без менә Яңа Татарстанга килеп кирдек. 5 километрдан бәрек. Теге радардан менә шушындый тавышы. Сразу туган якка кайтканны кычкыра. Шатлана бит радар. Шулай итеп Уфага барып кайтып килдек. Эй, малай, иди говори. Шунса битне, 3 көн дәврендә рәхәтләнеп Уфаны күргәндек. 3 көн түгел, 1 көн дәврендә 2 көн бардык, баруга кайдылар. Тихо, алдым сөйләгәндә малши. Әллә сәшмәгә идебез булып килгәндә, башта фотоаппаратның тәткесе бетте. Аннан мен телефонга төшерәм. Аннан соң менә iPhone-дан какабиш память юк. Без белән Казанга кире барабыз. Бер туктап 500-дә 40 километрда барабыз. 540-дан 500-дән соң туктап алдык шагында. Мен уже почти жөмлейм. Тулубай кытыклап бардым. Юк кой? Юк. Одым сайын юк кой. Айтып кыстырып барадым, теге шырпаларны. 2 пачка шырпа бетте, сындыра. Шылт та сындыра. Шырпы мен. Чөнки мин күзләремне кажет. Арган апа. Сен барганда ике тиң сен качан апага әйләндең. Без бит Асакай барган, кандай апайым. Асакай кереп чыкканда шулай иде.